Кызым, ник буйсың син ул кашыңны? Ничек инде? Ну, әни, кара инде. Минем бит кашым юк. Вообще безбровая. Ну, безбровая. Кашсыз. Шуңа күрә мин аны буйыйм. И вообще, әни, каш буяма дип торганчы, лучше миңа карандаш алып бир. Кара, не бу нәрсә инде? Бу кайсы нәрсәгә охшаган? Юк, бу нәрсәгә охшамаган. Просто кечкенә уже. Миңа җитми. Ну, бензе буеп булсын инде. Бу кашны уже йолкырга кирәк. Кара инде нинди заросли. Скоро чәчәк атыр инде бу. Бу акча нәрсәгә? Ну, әни, бу пудра. Кара инде, бу борындагы бетчәне ул километрдан аш күренә. Анда ничә слой сыласаң да, ул барыбер күренә. Ник ул гел чыгасың шул борында? Оялаган что ли инде шул борынга? Ну, а бу күзлек нәрсәгә инде сиңа, кызым? Син сукыр что ли инде, ә? Ну, әни, бу аксессуар. Менә урамга чыгып кара бит, ә? Кызлар күзләре күрсә дә, күрмәсә дә, барыбер хәзер күзлек кияләр. Менә мин дә киям. Модадан калышмыйм мин дә менә.